Тамашашыларыбыз шақты яратып үлгірді. Һәм менә бездә қонақта бүгін әлеге сериалның бір геройы. Рәшит құда баранда кем ул диләр, әлегә кадәр күргән артисты ул шундый әйбәт итеп уйный диләр. Әйе, ул Татарстанның атказанган артисты, әкият Татар дәүләт курчак театры артисты Юрий Чуктиев. Хәерле көн. Исәнмесез, Юрий? Тамашачылар. Сіз менә бу сериалда шул кадәр төгәл итеп бирәсез, әйме? Органик табигать. Әйе, авылдан килгән кода ролен. Аның прообразы бармы? Сез менә аңа кадәр авыл агайлары белән аралаштыгызмы? Яисә бу җыелма образмы? Минемчә бу җыелма образлар инде, әлбәттә инде минем шикеллек кодалар бит инде авылда яшиләр. Авылдан килгәч инде үзегез сериалдан күреп торасыз, теге культура ягыннан нирәк кимерәк булса да дигән шикеллек авыл образын күрсәтә инде ул. Килеп кирип, рәхәтләнеп, кычкырып, тракторда чөнки бит инде әле әйтүчеләр дә булды. Нишләп кычкыра ул, шукрак что ли ул дип теге ниләр дә, әбиләр дә мәйтәм куелган образ, мәйтәм мин шуны режиссер ничек куелган, куйган, мин шуны уйнарга тиеш булам инде дип. Шуны әйтәсем килә, аннары соң инде минем шикеллек образлар әлбәттә авыл тулы бит инде ул. Тырыш бер яктан караганда, икенче яктан караганда алар иртәдән кичкә хәтле эшлиләр. Аннары соң инде көне буе тракторда, көне буе комбайнда булгач, аның инде әзрәк колагы да әзрәк нидә сайрактыр дигән шикеллек. Шуңа күрә катырак инде. Техника эшләп торганда алар бер-берсе белән шулай ук кычкырып сөйләшәләр бит инде. Бу инде гадәткә кергән. Әйе. Шу кызык хәл инде бу, үзем дә бит инде авылдан чыккан. Менә шул теге бәрәңге утыртасы була, бәрәңге алганда инде трактористлар киләләр дә инде. Аның менә нәкъ минем шикелле кычкырак сөйләшәләр инде. Мин әйтәм, мин шәһәрдән кайттым, брат, мен әйтәм, бәрәңгене утыртып аласы бар иде. Башта аты юлы белән башта сүгенә дә, аннан соң трактордан утырып, кичкә килеп китермен дип кычкыра инде. Менә бу образны төрлечә кабул итүчеләр булды. Берәүләр дөрес аңлады, берәүләр дөрес аңламады да кебек. Үзегезгә дә әйтүчеләр булгандыр, әйбе. Бу образ бит инде безнең геройлар кебек теге сериалның башыннан ахырына хәлле түгел бит инде. Безнең малай Алмаз инде. Без бит инде кунакка киләбез. Шуңа күрә инде безнең малайның кеше итәсе бар, өйләндерәсе бар. Шуңа күрә инде без переживать итеп теге нитеп бирибез, борчылып бирибез. Шуңа күрә төрле мнениялар буладыр инде ул. Теге без бит инде шуңа күрә сериал караганда әлбәттә төрлечә аңларга мөмкин. Юрий, бу сезнең кинода беренче генә тәҗрибә түгелдер инде. Минем беренчедән әйтәсем килә, мин бәхетле, чөнки инде гомер буе Курчак театрында эшләп, миңа шундый дусларыма рәхмәт, чакырып китерделәр, әйдә уйнап карале дип. Бу инде минем икенче фильмым, икенче сериал. Беренчесендә ышанасым килә дә уйнаган мин, исегездә булса инде. Инде монсы тагын да минем өчен тәҗрибә булды. Чөнки яңа режиссер, аннары соң инде монда бу сериалны төшергәндә менә шушы төшерүчеләр, режиссерлар бердәм компания иде. Менә ул килеп кергәч тәгән ул тоеладыр иде. Шуңа күрә Мондый мөхиттә эшләү дә җиңел булган иде сезгә. Әйе инде, менә шуңа күрә минем әйтәсем килә, мин бәхетле дип. Шуңа күрә чүп карыйсы килә бит инде кинода да. Әйе. Якташлар ничек кабул иттеләр соң? Якташлар шалтыратып әйтәләр инде, сине күрәбез телевизордан дип, әйтәм, бик яхшы. Сөенесез. Әйе. Сез бит әле быел 3нче тапкыр әтидә булдыгыз. Әйме? Шулай. Балаларыгыз ничек карый сезне күргәч, таныйлармы? Эш параллель рәвештә бара. Әйе. Бер яктан караганда, минем балаларым, ике кыз инде үсеп киләләр. Менә әле генә улым туды. Мин тагын тапкыр бәхетле, чөнки инде малай булуы инде ул үзем өчен дә, әти өчен дә бик шатлыклы, горурлык, шатлыклы. Алла бирсә, исән сау гына, таза гына үссен. Шулай итеп тәрбияләргә тырышабыз инде балаларны да. Минем балаларым инде кичкенәдән үк спектакльләр карап үсәләр. Инде олысы хәзер тәҗрибәсе дә бар. Һәм инде үзенең мнение, үзенең фикерләре дә бар. Теге спектакль караганда әйтәләр, әйтәм, кызым ничегрәк булды?
Әти, менә монсы мондарак, но монсын шәбрәк уйнадың инде дип. Ягъни тәнкыйди күзлектән карый инде ул хәзер. Бу сериалны карап баралар. Аннан соң бик шатланалар инде, минем әтием кинода да эчә икән дип. Шуңа күрә бик бәхетле, бик шатлык. Алар өчен дә Алар горурлык инде шул инде. Казанда кайнап үскәч нишләсен инде. Әйе, Көндә шул әйе, театр сәнгать дөньясы булган. Алай да инде без авылны онытырга тырышмыйбыз. Аллага шөкер, әнием исән, инде әтием мәрхүм. Алай булса да без авылга атна сайын кайтырга тырышабыз, әнигә булышырга тырышабыз, авылдашлар белән аралашабыз. Кайсы якка кайтасыз тамашачыларны? Ул сорауда кызыксындыра. Мин инде белгәнегезчә Күпмара районының Силачура авылыннан туып, шунда үсеп, шуннан чыккан егет. Аларга кайнар сәлам җибәрәм. Әлбәттә инде авылдашларга, барыгызга да туганнарга сезгә бик зур сәлам. Карап барасы икән, мин бик шатман. Алга таба да Алла бирсә әле яңа сериалларда чакырсалар төшәргә әле ниятем бар. Иншалла насип булсын. Әйе. Уңышлар сезгә. Менә шундый кайнар илһам, яхшы сөенечләр белән яшәргәсен. Рәхмәт сезгә. Сау Киләсе булыгыз. очрашларга кадәр. Без бер хәл сериалыннан бер үзек карап үтәрбез. Эльвираның нәрсә әйткәнен сөйләмәсәң дә була. Мин аны яхшы беләм. Нәрсә әйткәнен дә шамалыйм. Дұрыс шамалайсың, улым. Жөніне сөз әйтмәді. Менә шулай ул. Нәфесеңне тыя белмәсәң. При чем тут нәфес? Сол үзе бит. Үзедер, үзе. Кемнең ни ише бар анда хәзер? Башта берсе башына әйләндерде, аннан икенчесе олмас хыянәтче булып калды. Менә ул шәһәр тәрбиясе. Сол шуқатлы үк нашар түгелдер бит инде. Үзләре сөйләшерләр. Әти. Әни дөрес әйтә. Шәһәрдә башка тәртип, башка кешеләр безнең кебек бер катлыларны бик тиз үз акылларына утырталар. Татарстан Республикасы